Саламатсыз, эфирдә аңлаулыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Бүген полиция хезмәткәрләре көне, хукук сакчылары котлаулар кабул итә. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре сезон эшләренә нәтиҗә чыгарды. Татнефтьнең грант программасы тормышка ашырылу дәвам итә. Бүген Россиядә полиция хезмәткәрләре көне. Бу көн безгә әле илебезнең Совет чорында ук кертелә һәм бәйрәм ителә башлый. Календар битләрендә ул кызыл көн итеп күрсәтелмәгән. Шулай да эчке эшләр хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен җиренә җиткереп каршы ала. Бүген бу уңайдан Әлмәт полиция бүлегендә дә тантана узды. Высокий профессионализм сотрудников позволяет ведомству эффективно обеспечивать безопасность, предотвращать и пресекать правонарушения. Әлмәт районы хукук саклау органнары хезмәткәрләре өчен бүгенге планерка гадәти булмаган. Көндәлек эшкән бурычларны беразга булса да кичек торып, алар Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Республика эчке эшләр министры Артем Хохорин тәбрикләвен кабул итә. Залда хукук саклау органнары системасына караган ведомство вәкилләре, хезмәт ветераннары. Россия эчке эшләр министрлыгы Әлмәт бүлеге начальнигы Айрат Багау сүзләренчә, бүген идарәдә хезмәт куючы кешеләрнең барысы да тиешле әзерлек узган профессионаллар. Бу хакта үз чыгышында район башлыгы Тимур Нугуманов та билгеләп үтте. Фундамент, основа, именно та живая сила с мозгами, с компетенцией, с грамотой, с полномочиями, которая умеет и знает, что нужно правильно делать. Тимур Нугуманов эчке эшләр идарәсе коллективына хукук саклау органнары ветераннарына Әлмәтлеләр исеменнән рәхмәт җиткерде. Хезмәт алдынгыларына район советы һәм башкарма комитетының мактау грамоталарын һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Ведомство бүләкләрен фидакар хезмәткәрләргә Россия эчке эшләр министрлыгы Әлмәт бүлеге начальнигы Айрат Багаов та җиткерде. Радифа Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Полиция бүлегендә эшләү җиңелләрдән түгел. Моның өчен кыюлык, батырлык, шуңа өстәп сабырлык та кирәк. Бу сыйфатларның барысында бергә булдыра алдыңмы? Димәк, сиңа бу дәүләт органында ишекләр ачык дигән сүз. Динар Маликов полиция участок уполномоченные. Ул Алсу микрорайоны һәм Д зонасына караган шәхси секторда яшәүче халык белән турыдан-туры эшли. Көн саен аның эш көне Әлмәт полиция бүлегендә башлана. Эшкә килеп керү белән аңа үзе эшли торган микрорайон кешеләреннән килгән гаризаларны тапшыралар. Шикаятләрне өйрәнеп чыгу белән килеп туган мәсьәләләрне хәл итү участковыйларның турыдан-туры вазифасы. Динар әле хукук саклау органнарында күптән түгел генә эшли. Сарман районы Күтәмәле авылы егете һөнәре буенча инженер. Үзен төрле өлкәләрдә сынап карагач, ул тутасы эзеннән китәргә була һәм Әлмәт эчке эшләр бүлегенә эшкә урнаша. МВД системасына аяк баскач, үкенечкә калырлык булмасан һәм чын күңелеңнән эшләрлек булсын дип әйтте апа. Вот шул стимул белән, шул мөрәҗәгать белән дип әйтим, алга барабыз, эшлибез. Ә менә әти-әниләрегез, якыннарыгыз сезнең эшегезгә ничек карый? Тормыш иптәшегез күптән туры билгеле. Әти-әни яхшы яктан карый. Просто инде бик кайтып булмый авыл якларына дип әйтәсе килә. Аңлыйлар. Тормыш иптәше башта тоже авыррак нитеп караган иде, хәзер ияләште. Хезмәттәшләре белән уртак телне тиз таба егет. Аны биредә яраталар, хөрмәт итәләр. Участковыйларның эше бик авыр дип әйтеп булмый, но чтобы участковый булып эшләр өчен кирәк беренче булып сабырлык, тыйнаклык та кирәк дип уйлыйм. Һәм бер икенче өченчесе инде ул батырлык та бара кирәк. Батыр булып эшләп булмый, батыр булмасаң. Эш җиңелләрдән булмаса да полициядә профессионаллар эшләде бүлек җитәкчелеге, чөнки биредә бары тик үз эшен яратучылар гына төпләнеп кала ала. Радифа Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Әлмәттә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәтчәннәрен дә тәбрикләделәр. Аларның һөнәри бәйрәмнәре календар буенча октябрьгә туры килсә дә, бәйрәм тантанасы бүген генә узды. Бу аңлашыла да. Хуҗалыкларда әлегәчә кукуруз, көнбагыш уру, туңга сөрү кебек мөһим эшләрне тәмамларга туры килде. Һәм ниһаять авыл уңганнары бәйрәмгә җыелды. Яшьләр үзәгендә җыелган фидакарлар үз өлкәләренең айрата уңышка ирешкән хезмәт алдынгылары. Узган сезонның корылыгыннан соң быел аларга айрата тырышып эшләргә туры килде һәм бу хезмәт лаеклы нәтиҗәләргә китерде. Район буенча җыеп алынган икмәк күләме 105 мең тонна тәшкил итте. Бөртекле культураларның уртача уңдырышлыгы гектарыннан 32 центнер. Бу саннарда төнне көнгә ялгап тир түккән авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәренең ихлас тырышлыгы. Бу хакта үз чыгышында район башлыгы Тимур Нугуманов та билгеләп үтте. Ул хезмәт алдынгыларына лаеклы бүләкләрен тапшырды. Күп еллык намуслы хезмәте һәм авыл хуҗалыгы өлкәсе
коммерция үсешенә керткән уңышлары өчен Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты рәхмәте белән идарә башлыгы Фәрит Шәрәфиев бүләкләнде. Моннан тыш республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы мактау грамоталары һәм акчалата премия белән кишәт хуҗалыгы савымчысы Алия Рәхмәтуллина һәм механизаторы Илшат Фазлиев, идарә консультанты София Халиуллина, Токарликов җәмгыяте механизаторы Николай Яковлев, Әлмәт сөт комбинаты баш механигы Анатолий Тузилов бүләкләнде. Моннан тыш бер төркем хезмәт алдынгыларына район башлыгы рәхмәтен дә тапшырдылар. Бәйрәм концерт номерлары белән үрелеп барды. Бүген Әлмәт районының авыл хуҗалыгы секторы өлкәсендә 2000-нән артык кеше хезмәт куя. Аларның тырышлыгы бәрабәренә безнең өстәлләребез мул һәм тормышларыбыз мүбәрәк. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге көндә Татнефтьнең грант программасын тормышка ашыру кысаларында төрле юнәлешләрдә зур эшләр башкарыла. Ознакай районы узган ел 300 миллион сумлык грант отып, шуның 7 миллионы шәһәрнең 4-нче лицей мәктәбенә туры килә. Әлеге программа уңышлы хәл ителәме, мәктәптә нинди яңарышлар күзәтелә? Әлеге сорауларга җавапны Илмира Шәрифуллина эзләде. Шәһәрнең физика-математика юнәлешендә белем бирүче 4-нче номерлы мәктәп Татарстанның муниципаль районнары өчен Татнефть грантлар конкурсында финанс ярдәм алган мәктәпләрнең берсе. 7 миллион сумны эченә алган грант акчасына мәктәптә тулы бер заманча үзгәреш булды. Директор Илмир Шәйдуллин сүзләренчә, укытучылар һәм укучылар өчен күчмә ноутбуклардан торган мобиль компьютер класслар булдырылган. Кабинетларга ремонт ясалган, җиһазлар алмаштырылган. Безнең лицей благотворительный фонд Татнефтьтан грант отты 7 миллионга. Шушы грантка без 11 кабинетны өр-яңа мебель белән алмаштырдык. Һәрбер 32 кабинетка яңа проектор белән доскалар алып куйдык. Яңа информатик кабинет ачтык. Сатып алынды 30 ноутбук. Һәрбер балага җитәрлек һәрбер класста эшләгән вакытта. Шул ук классны без билингваль дәресләрдә кулланабыз. Бик Аллага шөкер шатбыз грант тотканга. 4 юнәлештә алып барыла торган Татнефть грантларының берсе булган Мәгариф проекты мәктәпләрдә уңышлы кулланыла. Нефть төбәгендә социаль инвестицияләргә Татнефть компаниясе яңа максатчан программалар өчен тагын 1,5 миллиард сум акча бүлеп бирәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Күп милләтле илебездә милли гореф-гадәтләрне саклау буенча күләмле эш алып барыла. Милли бәйрәмнәребезне кулачлап билгеләп үтүдән тыш бу өлкәдә иң зур җаваплылык авыл халкына төшә. Чөнки нәкъ менә биредә элеккеге вакытлардан бирле гореф-гадәтләр үтәлеп килә дә инде. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Көз азагына якынлаша, бу вакытта авылларда күркәм бер традиция янәдән кабатлана, ул да булса козымәләре. Шушындый козымәләрен карарга дип без бүген яңа Нәдер авылына килдек. Хөрмәтле кунаклар, килдегезме исән-сау? Бездә бит бүген бәйрәм. Татар халкы элек-электән кош-корт асрап көн иткән. Сугым чыра җиткәч, аларны суеп урнаштыруны олылап коз өмәсе дип йөрткәннәр. Туган тумача, дус иш бергәләп җыелып, коз үрдәк йолкыган монда җыеннар төрле җыр бию, уен көлке белән дә үрелеп барган. Яңа Нәдер авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре авыл активы белән бергә бу еланы сәхнәдә түгел, көн күрештә кабат яңартырга булды. Билгеләнгән көнне Ринат абый һәм Налия апа Кәримовларга җыелып үрдәк суясы иттеләр. Бер яктан тамаша сыман тоелса да, чынлыкта эш барысына да җитте. Берсе суеп пешекләп бирә торды, икенчеләре йолкыды, өченчеләре эш башын дөрес алу буенча мастер-класс күрсәтте. Шул ук вакытта әти-әниләре җырлаган җырларны үзләре бала вакытта оештырылган казымәләре турында хатирәләрен дә яңартырга өлгерделәр. Авылда яшәгәч, әниләр казлар бик күп асрыйлар ебез бала чакта. Ул май башында чыга иде бәпкәләр, аларны су буена төшеп, саклап үстерә иде, карга тилгәннәр алмасын дип. Казларны әзерләгән вакытта өмәгә авыл мәктәбе укучылары да кушылды. Балалар каз өмәсенең ничек узганын үз күзләре белән күреп, милли уеннарны уйнарга да өлгерде. Ал тирәк, гөл тирәк, бездән сезгә кем кирәк? Каз үрдәкләр суелып беткәч, аларны шартына туры китереп, чишмә суында чайкап кайттылар. Әлбәттә инде хуҗаларның кышкыртлары киләсе елга да уңсын өчен кунакларын инеш буена сибәргә дә онытмадылар. Ул арада хуҗабәке өмәчеләргә үрдәк тутырды, эш башыннан бәлеш салды. Әлбәттә инде табынга каз мае белән майланган коймаклар да чыкмый калмады. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар Миллина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.